Татар Мулла авылыннан Фәрвүзә апа Сәгдиева үзенең өлкән яшенә карамастан, бакчасында менә шундый матур-матур чәчкәләр үстерә. Фәрвүзә апа, безгә күрсәтеп китегез әле, бакчагызда нинди чәчәкләр үстерәсез? Минем ике бакчамда да розаларым бар. Ун төп, ун төптән артык розаларым бар. Мин аларны бик яратам. Бер айдан алар чәчәк аталар инде. Менә монда бүтән чәчәкләрем дә бар. Менә монда пионнарым да бар. Үзем бөтенесен үстерергә тырышам инде. Хәлемнән килгәнчә. Ландышларым да бар, алар хәзер чәчәк атачаклар. Фәрбүз апа, сез Хәлемнән килгәнчә тырышам инде. Матурлыкны яратам. Фәрбүз апа, сезнең әле арткы бакчагызда марта оялары да тора иде. Ничә марта оягыз бар? Сөйләп китегез әле. Ике марта оям бар. Алар кошчык инче кич үлгән инде алар. Ни? Калмадымы марталарыгыз? Ике марта оям бар. Аларны да карарга яратам. Хәлемнән килгәнчә тик торасым, хәлемнән килгәнчә эшлим, тик торырга яратмыйм. Әле кәҗәгез дә бар дип атап киткән идегез. Әйе, кәҗә дә асрыйм. Кәҗә сөте файдалымы соң? Ашыйбыз, белмим инде. Фәрүзә апа, рәхмәт сезгә бик зур вакытыгыз өчен.